Davamında soylangan jırlar, 36 laureat. Bulgar Radyosu Milli Müzik Premiyası'nın topşırı tantanası 13 dekabr Piramida. Telefon 5-700-700 hem 240-84-84. Hürmetli tamaşaçılar, konakxana bizge rahim etiniz. Studiyamızda konakta Karim Tinçurin ismindagi drama hem komediya teatrının edebi bölük müdiri, Tataristan'ın at kazanan artisti Şamil Ferhatdinov. Hayırlı gün Şamil. Hayırlı günler, isemiz. Şamil Efendi, indi sezon gürlep bara. Mene noyabr ayında Tinçurin teatrında boşkaralası işler hem premyeri hakkında söyleseniz idi. Yarayı. Şundan da 15 sentyabrda sezonumuzdan açıp jibergelik. Indi hajing sızganıp yanıp kiyip işleybiz, icraat etemiz. Noyabr ayına da ayak basabız. Lakin noyabr ayı ol menen işik dep aytım bizning eng qiziq oylarning birisi bo'lardir deb o'ylaymiz. Ol urag'ist deb aytsak da bo'lar, chunki 6 noyabr kuni teatrimizning tug'an kuni. Şul oңайдан 6 hem 7 noyabr kunlarında bu yılғы sezonumuzning birinchi premyerasi bo'lib, ko'rinlikli yozuvchi yazmış sınavları aldığında başlaymagan kişiler ruhlu şahıs Fanis Ağa Yarullin'in bir kuruşu bir ömür deb isimlengen müzikal komediyasını tamaşaçılarımızga takdim etacakız. Bu ne akşaşı tuğan günü oğayından dolayı? Tuğan günü oğayından mene tege yem üstüne yem bulup iki beyran birge deb tamaşaçılarımızga mene şunday bir Bülek indi. Bu komediyanın iştelegen nerse turundara kıskaça gana tamaşaçının kızık turu jeli bitiyor için gene. Mene en kazagı şunday eme eser 96 yıllarda yazılgan evet. Lakin şulay bolsa da ol bugünkü kunda gayet aktual dep sanıybız. Mene dünya alga bargan sayın evet. Dünya alga bargan sayın ne hikmet kişiler hamar öz işine biklene. Көрші-көршінің, достының, туған-туғандарының қазіргі заманда кімде ерақлашалар. Міне шушы заманда да әсер әр туар күннің, бір-біріміздің, көршілеріміздің, яқынларымыздың, достарымыздың халін біліп, өзара аралашып, туғанлашып яшап, әр туар күннің қадірін біліп яшау турында міне. Шындапта темасы бек керекли екен нәп бұл. Аралашып көрішіп яшау турында. Міне авторның өзінде бек мотор әйбірлер көрсетілі, анда бұлай деп айтылы, образлы деп айтылы. Міне дей, бар шундай кішілер, бір тоқта кесеге тапсалар әйімі, анардан отырғыш жасап қоялар, скебе ясыйлар әйімі, бұл ғаплашу, аралашу мүмкіндік әйімі. Бар шундай кішілер дей. Тоқта кесеге тапсалар, аны тезірек шырмаға яшырып қоялар дей. Міне шундай бір, теге дүния... Күзету. Күзету, міне шушынан оңашыла. Бош рөлді кім? Biride eserde 4 герой, алар 4 ойнаулар спектакльде. Резида Саляхова, Гүлназ Нәүмәтова, Харис Хаснетдинов, Болат Зиннәтулли, булар берсеннән берсе талантлы артистларыбыз. Менә спектакль шушы 4 артист тотып тора. Спектакльне сәхнәгә театрыбызның баш режиссеры Рәшит Закидуллин үзе куйды. Менә Дебек тамашачыларны көтәбез инде барысында. Шамил, үзегезнең иҗатыгызда кайнап тора, бара. Менә без сезне соңгы вакытта Гамлетта күрдек. Гамлетта күрдек әле безне баштан төп геройның Гамлетның атасы өрәк образында име. Менә сезне уйнаганда күргәндә ничектер шуннан да тәннәр өшеп киткән, куркытып куя торган мизгилләр булгалады. Ничек ул бер физик гәүдәләнеш һәм әверелешне ничек шушылай сыештырырга була? Ничек башкардыгыз шушы әйберне? Кыен булдымы менә өрәкне уйнап авыр бит инде. Юк инде, беләсезме, мин Булмаган әйбер бит инде, буны карап өйрәнеп тә. Артист буларак язылганнан чыгып, ben kim 60 kadar örgüt kene түгел, ул әйтергә теләгән фикерләр буенча менә үзем тирек кеше буларак шул әсәрдәге нене җиткерергә тырыштым. Аннан соң шундай әйтем бар бит инде. Кем әйтмешли, менә үлгән кешене дә уйнарга турка, аның өчен үлеп карап булмый бит инде. Ләкин менә шундай гайре табигый рольләрне уйнаганда ниндидер мөгъҗизалы хәлләр дә була диләр. Сезнең белән дә ишарә булган. Юк, андай. Менә дәвам итеп инде бу ноябрь айында дигәндән әле премьераларыбыз булачак. 30 ноябрь көне тамашачыларыбызга тагы бер премьера тәкъдим итәчәкбез. Ул шулай күренекле әдип, татар әдәбияты үсешенә саллы өлеш керткән Илдар Юзиевның тамашачыларга таныш әсәре Гашыклар тавы. Шушы Сәйид белән Мөнирәнең мәхәббәт тарихын яктырткан. Ул бер мәртәбә куелган, бу инде яңартылып куелган. Бу яңартылган. Менә авторның Илдар Юзиевның поэма повесте буенча әсәрне Резида Гарипова куя бит инде. Һәм үзүк инсценировкасында шушы поэзия поэма буенча үзе эшләде. Чыннан да бу искиткеч гүзәл һәм соклангыч бер романтик әсәр, аны карарга кирәк. Аннан соң әйтеп торам, юбилейларда. Менә юбилейларда булачак театрыбызда 22
ноябрь күні тамашашыларыбызға Гамлет Конешлер спектаклін тәкдим етеміз. Ул театрыбыздың баш режиссері, Россияның атказанған артисті, Татарстанның атказанған сәңгәтшіліклесі Рашид Молдағали Захидуллинның 50 яшьлек күркәм юбилейі уңайынан шәтеләшәк. Шулай ук 28 ноябрь көне исә театрыбызның танылған артисті, Татарстанның халық артисті Тимир Зинуровка 65 яшь тула. Шул уңайдан Алтын көз бенефис спектаклін күрсәтәчәкбез. Менә бик күп икән бәйрәмнәр, шушы бәйрәмнәр белән тәбриклибез сезне. Рәхмәт. Театр туган көне дә мөбарәк булсын. Һәм инде әлбәттә менә шу юбилейлар уңайыннан әле үзләрен дә чакырыбыз. Әлбәттә. Ул юбилейлар. Эшләрегез уң булсын, Шамил, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының әдәби бүлек мөдире, Татарстанның атказанган артисты Шамил Фәрхетдинов булды. Исәнсез, барызга да хәерле иртәләр. Синоптиклар фаразына күз салсак, бүген